Бу номерны эшләгәндә безнең дизайнер Стамбулга барып өйрәнеп кайтты. Казан үзәгендә Сөлейман Палас кунакханәсендәге президент люксы. Аны БРИКС саммиты өчен махсус ясаганнар. Казанга килгән дәүләт башлыкларының берсе шушында яшәячәк. Бизәлешенә, интерьерына карап та кем торачагын фаразлап булмый. Барысы да тыйнак итеп, әмма зәвыклы эшләнгән. Йокы, эш урыны, аерым кухня, берничә юыну бүлмәсе бар. Бүлмә шарык стилендә эшләнгән. 2 люксны куштык. 100 квадрат метр. Кунаклар өчен бүтән шартлар бар. Отельдәге 87 бүлмәнең 19-ын халыкара стандартларга туры китереп ремонтлаганнар. Кунакларны каршы алу урынын, ресторанны тулысынча яңартканнар. Биредә чит ил делегатлары милли ашларыбыздан авыз итә алачак. Татар халкы ул үзенчә кунакчы халык. Милли ризыкларыбыздан азу, шәкшәк, безнең Казанныбызны, Татарстаныбызны, милләтебезне күрсәтәбез именно ашхана буенча. Хәзер без Нугай кунакханәсендә һәм биредә президент бүлмәсен ясар өчен 5 бүлмәне берләштерергә туры килгән һәм барысы да заманчалаштырылган. Мисал өчен, Алиса, включи телевизор дисәң, телевизор үзеннән үзе кушыла. Бу элекеге матбугат йорты бүлмәләр шушы стильдә бизәлгән. Диварларга татар язучыларының канатлы сүзләре 3 телдә төшерелгән. Саммит алдыннан мондагы 150 бүлмәне төзекләндерәләр. Җиһазларның 70% алыштырылган. Монда җәен БРИКС уеннары вакытында чит ил журналистлары яшәгән иде. Hello, can we have 3 rooms? Hello, yes, let me see. What did you need? Отель хезмәткәрләрен укытканнар, аларның барысы инглиз телендә иркен аралаша. Кунакханәдә торачак ил вәкилләренең гореф-гадәтләрен дә беләләр. До июня этого года гостиница была уровня 3 звезды. Июнь ayına kadar кунакхана 3 йолдызлы иде. БРИКС саммит алдыннан без президент бүлмәсен булдырудан тыш бүтән отельне яңартырга булдык. Нәтиҗәдә 4нче йолдыз бирелде. Димәк, без халыкка хезмәт күрсәтүне яхшырта алдык. Безнең бина республика дәрәҗәсендәге тарихи һәйкәл булып санала. Шуңа төзекләндерүгә икеләтә җаваплы карарга туры килде. Башкаланың Рамада кунакханәсендә президент номерының мәйданы 150 квадрат метрдан артык. Ул ил башлыгы гаиләсе белән килсә дип шулай зурайтыла. Отель хезмәткәрләре бүлмәгә аерым ишектән керәчәк. Идәнгә йоннан тукылган келәм җәелгән, һәр җиһаз танылган брендныкы. Димәк, барысы БРИКС илләре таләпләренә туры килә. Бүген безгә чит ил кунакларының бүлмәләргә нәрсә соравын ачып салдылар. Просит русский шоколад. Берәүләр номерда Россия шоколады булсын ди, икенчеләре печенье, антисептик сорый. Әмма БРИКС илләре делегацияләре моңа кадәр җибәргән райдерлар 2 биттән артык түгел. Кай вакыт килүчеләр 38 битлекне юллыйлар бит. Шуңа бу юлы барысы да җиңел бара. На сегодняшний день в Казани есть 21 номер президентского уровня, в котором можно разместить глав государств. Аларның 13-ен БРИКС өчен махсус булдырганнар, отель хуҗалары моңа 1 миллиард сум акча сарыф иткән. Появилось большое количество президентских номеров. БРИКС саммиты Казанны яңа дәрәҗәгә күтәрде. Мәскәүдән кала Россиянең бер генә шәһәрендә дә моның кадәр президент люкслары юктыр. Безнең кунакханәләргә башка илләрдә дә ихтыяҗ зур. Мәсәлән, Фарсы култыгы, Азия илләре, Кытай, Һиндстаннан килүчеләр гел югары класслы бүлмәләргә урнашырга тырыша. Ни в одном больше российском городе такого количества больших президентских номеров, апартаментов на сегодняшний день нет. БРИКС саммиты кунаклары өчен 57 отель әзерләнгән. Делегация вәкилләре бу атнада Казанга килеп урнаша башлады инде. Бүген журналистларны кызыксындырган бер сорау: Миллениум күперендәге кунакханәләрне киләсе атнага төзеп бетерерләрме? Однозначно успеют. Рүзәл Шарипов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.